Әйе, хәзер килеп өтәбез. Сираттагы конкурсанта булыбыз Янсура районының Ибрай авылы. Авыл халкы менән бергә зур түземсезлек менән безнең иҗади төркемде Мәрьям апай Буракаеваның үзе көтә. Әйдәгез кунакка. Ибрай авыл халкы бездә урам котлау байрамы менән каршы алды. Сагу милли киемдәрдәге олатай өләсәләрдән егелгән аттарда гармон моңына кушылып ихлас йырлап үтүен ишетү элекке замандарга алып кайткандай булды. Авылдың төп урамынан бәләкәс балаларын купшы итеп киендергән әсәйдәр, авылдың ардаклы егет кызлары велосипедта елдергән бала саганың шау-гөр килүе, авылдың ныклы нигедле булуы, гореф-гадәтләрнең хаклануы, киләсәккә якты өметләр менән баруларына дәлил булып торгандай. Ибрай авылында шундай бердәм, тату, тырыш, эшсән, сәмсән халык яшәй дип әйтә алам. Ни өчен дигәндә, менә улар йерле халык, ситтән килгән кеше юк, үзләренең гореф-гадәтләре, үзләренең йолалары менән, үзләренең тәртибе менән яшәй. Шуның өчен дә бүгенге көндә авылыбызның ышанычлы бүгенге көне ныклы дип әйтә алам, киләсәге өметле. 250 еллык тарихы булган авылда бүген 605 кеше гомер кисерә. Мәктәп, урманчы, кояшлы һәм яшьләр урамнарында барлыгы 188 йорт итәпләнә. Ибрай ерен хаклаушы төп үзенчәлек менеңчә ул шәм дигән тойгы, төшенчә. Менә шул халык шул тиклем шәмле, көнсел түгел, шәмле. Берәй нәмәне әйтеп кенә кал, шуны күтәреп алалар. Аларга теге халык иҗатында кайдандыр язып алган йолалар да кирәкмәй, алар китаптан да эзләмәй, алар үзләре уйлап чыгара һәм шуны эшләй башлай. Мәсәлән, менә шу Сәңгелдәкте Ибрайда туып үскән, Хәрситтә яшәгән Рамазан Уликанов күптәнге хыялы менә ди. Һәр кешенең үзенең Сәңгелдәге була. Шул Сәңгелдәктән туган ергә һөю башлана. Һәм ошо Сәңгелдәкте алып килеп корды. Мәрьям Сабириян кызы ошо авылда туып үсеп, бүген башлыса баш калала яшәүенә карамастан, Ибрайдагы йортын купшы итеп тәрбияләп тота. Ыру тамгага коюшкан менән биделгән өй тирә-юньгә рух бөркеп бултыра. Ибрай халкына хас гореф-гадәтләрдә һанай китһәң, был авылда Корбашы җәмәгать оешма эшләп килә. Безнең авылда 2000 елдан төзелде бит инде. Корбашлары һәрбер фамилияларның үзләренең Корбашлары бар, мына безнең утыралар Корбашлары. Без елдык мына бүген 2017 елдагы ППМ-га Йомгак яһау буенча безнең мына күреп торага, яңа килгәндә лә күргәнһегез. Самбурлатып килдегез авырсында асфальттан. Менә без шуны еңеп чыктык. Менә яңарак кына безгә асфальт райондан дөрсөе асфальт төшәп китте. Һүз юк, нәселибен берләштерүсе үзенчәлекле җәмәгать оешмаһы. Совет усырында авыл малсылык һәм басу эшләре белән дан тота. Бүген Ибрайда умартасылык киң таралган. Статистик мәгълүматлар буенча 2000 елдан сагыштырганда безнең районда 3 тапкырга корт исәбе арткан семьялары. Шул рәвештә Ибрайда безнең бик әүдем булышалар. Бу юнәлештә бигрәк тә Исән Чуриндар, Кул Мөхәммәтовтар, Кыдрасовтар семьялары менән яхшы эшлекле булышалар. Язмыш сынауларына бирешмәүсез шәхестең кул эшләре безнең игътибарда ялып итте. Бунан берничә ел элек булган фаҗига эдемтәләре Ленизаны һындыра алмауы һөендерә. Булдыклы кыз кул каушырып ултыра торгандырдан түгел, көчле рухлы булуы уны ошо шөгыльгә итерә. Кул эшләре мен 12 ел була инде. Шул аварияга осрагас, юл фаҗигаһыннан калгас, шуннан өйрәндем инде. Кемдән өйрәндегез мондай кул эшләренә? Китаплардан карап инде. Шул китаптан карап шаны хезмәт укытусы Альмира апайдан. Янсура шәле тотуш Рәсәйдә билдәле тиһәк хис арттырмаспыз. Хатта күрше өлкә базарларында Янсура шәле бренды астында хату итүчеләрдә осратырга мөмкин. Әмма яхшы сифатлы шәл тик Янсура районында гына ул дип исбатлай урындагы халык. Борындан ук без бала сактан ук менә ошо шәл бәйләп яшәнеләр инде. Безне шәл бәйләп үстереп укыттылар асайлар. Ул кәсепләрдә без бәләкәйдән безне үзебезгә өйрәттеләр. Без дә һаман ошо шәл менән бәйләп яшәйбез инде. Әлеге мәлдә сәхнәдә Хурам халык ансамбле. Якташтары Мәрьям апай Буракаеваның Карама юрган хикәяһе буенча пьеса үҙләре яткандар һәм ана шуны сәхнәләштергәннәр. Бергәләп караек. Әхирәт, итләһеңме ошоны? Килер миңа күлтәк биреп кенә бир әле. Нисәгә дип тегәйем? Торыр кирәк, тормый.
Әйдә 12 итәкле итеп тегәйек. Менә сәгыфәрем шул итеп алып кайтты товарды. Тулырак та күренермен. Урам байрамы котлы булһын. Аксакалдарга һүзем. Әйт дисәгез, әйтәйем. Һезгә әйтеп үтәйем. Котлап урам байрамын. Аксакалдар сыккан бит. Ил карттары алда бит. Ил коты һез тибез бит. Үтәле кызу көн булды. Ибрайдагы эшебезне кояш байыгас кына тамамланык. Шуңа карамастан, безгә килгән кунакларның барыһында авыл янындагы Кабратауга мендер юлаһы бар. Һезне лә үргә сакырабы тиюләренә бернисе каршы төшә алманык. Ярты сәгать дигәндә тау түбәһеннән матур авыл конкурсы финалисы Ибрай авылы матурлыгын күзәтә инек. Наил Юнусов, Эдуард Гайнанов, Руслан Гайнанов, Янсура районы.